Казанның Зур Чуйкова күлендәге кафе эшендә әле нокта куелырга җыенмый. Бүген Киров районы судында әлеге эш буенча утырыш булды. Татарстанның экология министрлыгы кафе хуҗасын үзен алдауда гаепли. Аукционга дөрес булмаган мәгълүмат тәкъдим иткән диләр. Ни өчен бүген эшне арбитражга юлладылар? Рания Абдрахманова бәян итер. Хотелось бы, чтобы это кафе перестало свою деятельность. Хәзерге Зур Чуйкова күле буенда яшәүчеләрнең төп максаты шул. Аны тормышка ашыру өчен Татарстанның экология министрлыгы яклы булып бүген судка килгәннәр дә. В этом озере есть... Бу күлдә кызыл китапка кертелгән кошлар бар. Ул гомумән табигать тыюлыгы булып санала. Андагы җанварлар язмышы борчый. Кафе ачылганнан бирле күл тирәсендә үлгән үрдәкләр табыла башлады. Вакыйганың җеп очы җәй башында, июньдә Зур Чуйкова күлендә нидер төзи башлыйлар. Халык аптырап барып сырый. Баксаң, бу урынга кафе урнаштырыр өчен Татарстанның экология министрлыгы уздырган аукционда Самир Алиев дигән кеше җиңгән икән. Ул кафе ачада, барда закон буенча кебек. Тик җирле халык кына моңа ышанмый, үзләре тикшерергә алына һәм кая гына мөрәҗәгать итми. Прокуратура проанализировала. Тикшерү барышында хукук бозулар булганлыгы ачыкланды. Шәхси эшмәкәрнең сулыктан файдалану килешүен үтәгәнме, юкмы икәнлеге бәяләнмәгән. Моннан тыш 2011 елдан бирле аның эшчәнлеге туктатылган булган. Шуңа шәхси эшмәкәр буларак ул кафены ача алмас иде ди җирле халык. Физик зат буларак эшләгән очракта да моңа хукук кирәк. Эшмәкәр бу хукукны июльдә генә ала. Җавап бирүче якның вәкиле үз фикерен бүген аңлатуны кирәк дип тапмады. Позиция вообще какова, вот нам хотелось бы знать? Нас подали, что мы не платим арендную плату, мы ее платим. Суд залында да ике якта журналистлар булуын теләмәде. Части средств массовой информации в процессе вы можете присутствовать как слушатели. Бүген экология министрлыгы судта гына үз фикерен җиткерде. Безгә алар карашын бер атна алдан аңлаткан иде. Направлен иск в суд. Шәхси эшмәкәр белән төзелгән судан файдалану турындагы килешүне вакытыннан алда әзергә сорыйбыз. Ул безгә дөреслеккә туры килмәгән мәгълүмат биргән. Суд бүген әлеге эшне арбитраж судына күчерергә булды. Потому что поскольку Ул документларын шәхси эшмәкәр кебек тапшырган булган. Ул вакытта лицензиясе булмаса да, кафе эшләгән чорда аны ала һәм хәзер шәхси эшмәкәр булып санала. Ике коммерцияле оешма арасындагы бәхәсне арбитраж суд тикшерә. Суд эшләре барган вакытта әлеге кафеның эшчәнлеге дәвам итәчәк һәм әлеге вакыт эчендә күпме кыш һәлак булачагы һәм әйләнә тирәгә нинди зыян киләчәге билгесез. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр.